Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Цифрлы технологияларны кулланышка кертү ничек тормышка ашырыла? Чаллыга эш сәфәре белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов килде. Мәскәү проспектын дәвам итү Орловка бистәсендә яшәүчеләрне торган урыннарыннан күчәргә мәҗбүр итәчәк. Халык моның белән риза түгел. Урынга Ләйсәнханова чыкты. Балалар татар телендә дә, инглиз телендә дә фәнни эшләр башкара. Икенче гимназиядә Бөтен Россия конференциясе үтте. Чаллыга Татарстан президенты килде. Рөстәм Миңнеханов IT-паркта узган семинарда катнашты. Анда сүз производствоны цифрлаштыру хакында барды. Очрашуда ире сәнәгать предприятиеләре вәкилләре катнашты. Россиянең унлап төбәгендә хезмәт җитештерүчәнлеген күтәрү пилот проекты гамәлгә куела. Аларның берсе Татарстан. Для того, чтобы мы могли в национальном масштабе ликвидировать то отставание, которое накопили, я напомню, что по оценкам и наших и зарубежных экспертов, в среднем производительность труда в российской экономике примерно в 2 раза ниже, чем, например, в Европе. Одно из ключевых направлений ликвидации такого отставания – это цифровизация производства. Сезнең тышкы кыйфәтегез эштә куркыныч тудырмыймы? Моны автоматика күрсәтә. Мисалга, әгәр дә эшче дөрес киенмәсә, заводта станок эшләми. Цифрлы технологиялар хәзер барлык өлкәләргә йогынты ясый. Аларны кулланганда хезмәт җитештерүчәнлеге дә арта. Бу көнгә Татарстан промышленность компанияларының 3/1 үз производствосын цифрга күчерергә йөз тота, дип хәбәр итте Рөстәм Миңнеханов. Мисал өчен, КАМАЗ инде пилотсыз автомобильләр җитештерә башлады. Президент әйтүенчә, цифрлы технологиялар тиз үсә. Шуңа күрә мәгариф һәм мәшгульлек системаларында үзгәртергә кирәк. Кратчайшие сроки на базе наших ведущих вузов, это Федеральный университет и технический, технологический университет Иннополис, должны быть запущены новые программы по направлению цифровая экономика. Ключевая задача – повышение качества IT-образования и его соответствие текущим тенденциям. Президент фикренчә, цифрлаштыру булмаса, промышленность комплексы һәм икътисад калышырга мөмкин. Ил алдында цифрлы икътисад төзү бурычы тора. Бу эш барышында Татарстан хөкүмәте предприятиеларга һәр яклы ярдәм күрсәтергә әзер, диде Рөстәм Миңнеханов. Римма Султанова, Константин Величко, Ленар Султанов. Яңалыклар. Орловкада яшәүчеләр йорт җирләреннән күченергә теләми. Башкарма комитеты Мәскәү проспектын дәвам итү сәбәпле алыначак участоклар исемлеген белдерде. Орловкада 15 юбилей бакчачылык ширкәтендә 16 биләмә аша төзелеш планлаштырыла. Генераль план нигезендә эш 2020-2021 елларда булырга тиеш. Орловка халкы борчуда. Аларның сүзләренә караганда түгел генә мәгълүмат җиткерүче юк. Күпләр үз йорт җирләрен калдырырга теләми. Поселокта яшәүчеләр белән Ләйсәнханова очрашты. Мәскәү проспектын киңәйтү менә шушы урыннан башлана. Ул Зияб бистәсенең Хади Такташ урамына кадәр дәвам итәргә тиеш. Алдан фаразлауларынча проект инде быел ук әзер булыр дип планлаштырыла. Яңа юл 3 километр тирәсе булачак. Төзелеш Орловка торак комплексы кысаларында планлаштырыла. Эш 2017 елда башланды инде. Проспект 32 участок аша узачак. Орловкада 15 хуҗалык әлеге исемлектә, тик кешеләрнең башка урынга күчәсе килми. Әйтик, Татьяна Бурханованың биредә туган нигезе, әнисе дә шушы йортта үскән. Хәзер анда 5 кеше теркәлгән. Хуҗалыкны киңәйтергә теләгән идек, рөхсәт бирмәделәр дип сөйләде ул. Гаилә башка урынга күченергә риза түгел. Квартиру мы не хотим. Мы хотим либо свой уж дом, если уж наверняка все это реально прям под снос, если опять не шумиха просто, либо уж все-таки оставаться здесь. Безнең иҗат төркемен күреп яныбызга Роза Абдуллина чыкты. Ул алга таба нишләргә дә белми, йортларын күчерерләр дип курка. Юлерләнер хәлгә җиттем инде. Китәсегез килми? Килми, конечно. 10 квартир килсәләр дә барасым килми, кызым. Моны шулай итеп интек җиткерүгә нык авырлык белән җиткердек бит. Участокларны алу турындагы рәсми документта күрсәтелгәнчә, 60 көн дәвамында милек хуҗалары җир һәм милек мөнәсәбәтләре идарәсенә мөрәҗәгать итәргә гариза язарга тиеш. Тик күпләр анык мәгълүмат бирүче юк дигән фикердә. Безнең белән беркемдә киңәшмәде, безгә аңлатмады, безнең урамда бернинди собрание булмады. Без телевиз безнең белән очрашып безгә аңлатсыннар, ничек юллар уза, нинди инфраструктура була. Безгә билгеле булганча, Орловка бистәсендә участок хуҗалары белән гомуми җыелыш 20 апрельгә билгеләнгән. Хакимият вәкилләре белән очрашу 56-нчы мәктәптә узачак. Ләйсәнханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Татар телен белгән кеше рус һәм инглиз телләрен дә камил өйрәнә алам. Бу әле шик түгел. Икенче гимназиядә үткән Бөтен Россия конференциясе моңа ачык дәлил. Укучылар сөйләм телендә генә аралашып калмый, төрле телләрдә фәнни эшләр дә башкара. Республика дәрәҗәсендә хәзер полилингваль мәктәпләр ачу турында сүз бара. Гимназия инде күп еллар дәвамында нәкъ шушы юнәлештә эшли. Лейсан Ханова сюжеты. Biz бүгінгі күн болары күбірек интернет шеттерінде отырамыз. Біз онда ем әмлүкмәр, ем түрлі ойындар ойнаймыз. Конференцияда катнашу җитте адым, айрыша башлангыч сыйныфлар өчен. Балалар проект әзерлеп, халык каршында чыгыш ясарга өйрәнә. Тема исә кызыклы гына түгел, файдалы да булырга тиеш. Слаймнар турында да чыгышлар бар, интернет бәйлелек турында да, хәтта кырмыскалар турында да сөйләделәр. Барысы да әдәби татар телендә. Bir atnağa 3-6 мл чиста су дымландырып торырга кирәк монда. Алар стрессны да бетерәләр, кызык. Конференцияда 300ләп укучы катнаша, хәтта ерак Курган өлкәсеннән килүчеләр дә бар. Балаларыбызны, оныкларыбызны татарча сөйләшкәле, җырлагалы, биюләргә өйрәтәбез, горыф-гадәтләрне. Бергә шул балалар белән йөрибез конференцияларга, сабантуйларга. Моның максаты туган телдә белем бирүнең дәрәҗәсен күтәрү, балаларны фәнни эшчәнлеккә тарту, бигрәк тә татар телендәге фәнне югары күтәрү һәм балаларның татар телендә чыгыш ясау осталыкларын арттыру. Татар тел белән бер рәттән балалар инглиз телендә дә чыгыш ясау мөмкинлеге алалар. Чөнки безнең гимназиядә чит телләрне тирәнтен өйрәнәбез. Гимназиядә телләрне өйрәнү өстенлекле юнәлешләрдән санала. Балалар татар, рус, инглиз телләрендә иркен аралашырга тиеш дигән максат куела бирде. Конференцияда исә укучылар инглиз телендә, хәтта фәнни эшләр башкара алуларын да раслады. Лейсан Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз. Гастроли Димитровградского драматического театра. 19 апреля. ДК КамАЗ. 19:00. Анна Каренина. Легендарная история любви. С 4 по 12 апреля тушка цыпленка-бройлера 109,90 за килограмм. Магазин «Светофор» на БСИ. 300 метров по дороге на Сарманова от поворота на БСИ. Приглашаем на весенний форум здоровья и красоты и специализированные всероссийские выставки «Спорт, отдых, туризм», санаторно-курортное лечение с 3 по 7 апреля в выставочный центр «Экспо Кама». Оргкомитет 47 0102.